Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә үзгәреш җиленең Татар җыры фестиваленең Нью-Йоркта узган концертына багышланган матбугат конференциясе. Безнең кунакларыбыз әле күптән түгел генә Америкадан кайтып җиттеләр. Шуңа да карамастан алар бүген безнең белән һәм бик зур рәхмәт сезгә моның өчен. Чөнки 8 сәгать аерма, озын очыш. Без барыбыз да моны аңлыйбыз. Россиянең Татарстанның халык артисты, Казан дәүләт мәдәният институты профессоры һәм әлеге проектның вокал буенча педагогы Венера Ганиева. Татарстан Республикасының атказанган артисты Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Айдар Сөләйманов. Yummy Music Band проекты вокалисты Илгиз Шәйхразиев белән республиканың атказанган артисты Алина Шәрипҗанова әле килеп җитмәделәр, ләкин алар безнең белән булачаклар. Һәм Казан филармониясе солисты, үзгәреш җиле фестивале катнашучысы Әмир Әхмәдишин белән күп санлы конкурслар лауреаты, үзгәреш җиле фестивале катнашучысы Илнар Миранов. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Һәм Венера Хатовна, беренче сорау сезгә булыр инде. Менә безгә, әлбәттә, тамашачы буларак теге яктан тамашачының реакциясы кызык. Ничек булды бу? Менә сез килеп төштегез Америкага. Шуннан башлап, менә бу гамәлләр, бу конкурска әзерләнү, репетициялар, концерт үзе ничек узды? Сезне ничек кабул иттеләр? Ничек каршы алдылар? Сөйләгез әле бәйнә-бәйнә. Рәхим итегез. Безнең проектка 4 ел. Шушы 4 ел ичендә без концертларны Казанда, Мәскәүдә куйдык. Һәм инде менә ниһаять инде без башка бер континентка, Америкага, Нью-Йорк шәһәренең иң дәрәҗәле сәхнәсе, ул Карнеги холл сәхнәсендә безгә менә насыйп булды чыгыш ясарга шушы проект белән. Без инде үзебезне бер бәхет кошы тоткандай булдык, дөресен әйткәндә. Гомумән безнең проект бит инде ул бик күп сүзләр булган иде шушы арада. Кемдер бик күп тәнкыйть тә булды, бик күп кемгәдер ошады, кемгәдер ошамады. Бу әлбәттә табигый хәл, ләкин бу эш процессы без елдан-ел камилләштерә бардык. Бүтән аранжировкаларны, җырчылар белән эшләү. Гомумән менә быел безнең инде ноябрь ахырында узган тамаша бик хуш килде безнең тамашачыларга. Бу безнең проектның инде концертның югары бер нуктасына килдек дип әйтергә була. Менә һәм без быелгы концертны нәкъ менә шушы Карнеги холл залында күрсәттек. Безнең милләттәшләрдән башка милләт халкы да бик күп килгән. Руслар, анда еврейлар дип әйтик инде, анда бит мигрантлар бик күп. Шулай анда үзбәкләр дә, төркмәннәр дә, гомумән бик күп милләт халкы килгән. Инде безнең милләттәшләргә килгәндә, алар безнең концертка бәйрәмгә килгән кебек, милли киемнәрдән, ул калфаклар, ул күлмәкләр дисеңме, ул гомумән алар өчен безнең концерт туган җир белән очрашкан кебек булды инде. Алар бит барыбер сагынып яши туган җирләрен, безнең җырларыбызны анда көн саен яңгырап тормый бит инде. Бу дөрестән дә бик зур вакыйга булды. Республика ичендә, татар халкы ичендә һәм без аралаштык, без сөйләштек, дуслаштык. Бу үзенә күрә бер дуслык күпере төзегәндәй булдык. Менә бу инде җыр, менә нинди җырның әһәмиятен күрсәтте. Менә җыр дуслаштыра, аралаштыра һәм менә ничек әйтим, татар милләтенең менә ул бер ничек әйтим инде, менә бөтен дөньяны, бөтен татарларны берләштерә торган бер жанр, ул безнең җыр жанры. Нью-Йорк татарлары гына түгел, башка штатлардан да бик күп безнең милләттәшләр килде, Канададан, анда тагын нинди шәһәрләр булды анда? Торонто, тагын Майами, хәтта менә
Торонтодагы безнең милләттәш бер кыз, ул кыз ханым инде чакырды безне концерт белән. Нәкъ менә шу концертны Торонтога алып килегез әле. Үзебез юлларны түлибез, үзебез каршы алабыз, урнаштырабыз. Менә шул кадәр шаттылар безнең чыгышларны, алкышларга күмделәр, артистларны, оркестрны гомумән бик җылы кабул иттеләр. Без менә инде безгә бөтен дөнья алкышлый дигән менә шундый без хис белән үткәрдек бу концертны. Тагын нәрсә әйтергә, гомумән без бик канәгать, әлбәттә. Безнең башта шундый, безнең өчен бик зур сынау булды. Дөрес юнәлештә без дөрес алып барабыз микән бу проектны, бу проект кирәк микән дигән шундый сораулар да тугандыр инде. Аннары бик күп тәнкыйть тә булгач, менә хәзер без исбатладык безнең проектның кирәк булуын. Чөнки менә мәдәнияттә бик күп жанрлар бар. Безнең сәнгатьне әлбәттә чит илләр шулай күзәтеп килә, чөнки безнең группалар, ул фольклор ансамбльләре, дәүләт ансамбль, җыр-бию ансамбле, алар һәрвакытта шундый проектлар, программалар белән чит илләргә дә чыгалар. Безнең опера, балет театры бит инде опера труппасы, балет труппасы безнең турында беләләр. Ләкин менә шушы жанрда әле беренче тапкыр менә чит илгә чыгу. Шундый зур күләмле проект, оркестр, анда бер 80 кешегә якын без чыктык, музыкантлар, 80ләп, әйе. Нәрсә тагын әйтергә? Башка милләт вәкилләре дә булды дип әйттегез. Алар ничек бәяләде татар җырын? Мин анда алкышламаган кеше булмады безнең проектны. Бөтенесе шундый елмаюлар күрдек. Йөзләрендә мин күзәттем, мин бит залдан күзәттем кешенең реакциясын дип әйтеп инде. Анда минемчә көтмәгәндер, менә тамашачы көтмәгәндер безнең менә шундый дәрәҗәдә җырларыбызны тәкъдим итү. Монда бит халык җырларыннан башка романслар да яңгырады, ретро җырлар. Аннары халык җырлары, ул җырларны менә мәсәлән Кымбуран бер генә эстрада артисты да җырламый, без ул җырны алдык проектка. Мен аларның менә алкышлар аша без инде менә сиздек концертыбыз, башкаручылар, аранжировкалар, музыкантларның уйнау дәрәҗәләре, алар бик канәгать булды. Бик канәгать булды. Менә шундый без нәрсә көтәбез? Без әлбәттә көтәбез алкышлар. Без әлбәттә көтәбез браво, афәрин дигән шундый залдан тавышлар ишетсәк, бу инде безнең өчен бик зур бәя дип әйтик инде. Менә шул. Хөрмәтле артистлардан да сорыйсы килә инде аларның хис кичерешләрен. Айдар. Хәерле көннәр, хөрмәтле журналистлар. Шуны әйтеп китәсем килә, Татарстанның ТССРның 100 еллыгына багышланган чаралар бик күп булачак. Инде менә 20-нче елны Татар җыры фестивале, үзгәрешле фестивале ачып җибәрде дисәм дә була. Легендар тантаналы залда, Карнеги холлда безгә бу зур бәхет, безгә бу зур сынау булды чыннан да. Ләкин миңа калса без аны башкарып чыктык, татар җырын күрсәттек, Нью-Йоркны гөрләттек. Шуны әйтеп китәсем килә, Карнеги холл хезмәткәрләре репетиция вакытында, концерт вакытында инде шәхсән шуны әйттеләр, күп еллар инде Карнеги холл бик күп кешеләрне, тамашачыларны җыя алмый. Ләкин алар күрделәр, татар җыры бөтен залны тутырды. Шушы фестиваль тутырды залны. Алар аңа бик шатландылар. Берничә
үрнәктә күрсәттеләр, кем җыя алмаганы. Инде шушы сәхнәдә торганда, син аңлыйсың чыгыш ясаганда. Монда бит Мария Каллас, Энрико Карузолар, Фрэнк Синатралар, кем генә чыкмаган шушы сәхнәдә, һәм син чыгып, үзеңнең җырыңны, үзеңнең сәләтеңне, үзеңнең татарлыгыңны күрсәтә алдың, дип шундый юллар миңа килде. Әмир. Рәхмәт. Раздатри. Хәйле көннәр, хөрмәтле журналистлар. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Инде үзем турында әйткәндә, бу минем беренче тапкыр шулай өйдән ерак киткәнемә, дөресен әйткәндә. Һәм менә шуннан да Айдар әйткәнчә, менә репетиция вакытында без жюри генә YouTube'тан ачтык видео 1994 елда Лучано Паваротти һәм дуслары дигән концерт нәкъ менә шушы залда үтте. Уитни Хьюстон, Элтон Джон, Стинг, үзе Паваротти менә чыгыш ясаган нәкъ менә шушы сәхнәдә. Һәм шуннан да беренчедән беләсезме, менә өчеп чыктык, менә Нью-Йоркка килдек, Нью-Йоркны күрдек, менә шушы беренче хисләр башланды. Менә Нью-Йорк ис китмәле шәһәр, инде дөресен әйткәндә, биккә китә торган биналар, хисләр шунда инде тула башлады, инде репетиция вакытында барысы бик теге җиңел булды. Аппаратура көйләтергән, оркестр ишетелә, микрофоннар эшли, теге дөресен әйткәндә җырлау бик җиңел иде. Репетиция вакытында. Әмма ләкин концерт вакытында, менә мин концертны ачып җибәрдем. Һәм чыккач 3000 кешелек залны, тулы залны күргәч, әз генә адреналин дөресен әйткәндә бәрде йөрәккә. Һәм бәлки әз генә дулкынлану хисе, әлбәттә дулкынлану хисе бик нык булды, әмма ләкин менә үзеңне җыйдың. Һәм шундый сәхнәдә чыгыш ясау ул бик зур дәрәҗә һәм бик зур бәхет дөресен әйткәндә. Әмма ләкин шуны әйтәсем килә, без инде Казанда 4 ел подряд бит инде концертлар бирдек, претензиялар дөресен әйткәндә күп булды бит инде, күп претензия. Менә шул Нью-Йоркта да бер претензия дөресен әйткәндә үземә ишетелде. Беләсезме, нинди претензия? Бер апа концерттан соң чәчәк тотып, беләсезме, нәрсә әйтте миңа? Юк, беләсезме, барысы яхшы, җырлар яхшы, но менә беләсезме, нәрсә ошамады миңа диде. Инде Нью-Йоркка килеп, Венера Ганиева чыгыш ясамады бит инде. Без аңа килдек бит инде карарга. Менә шундый претензия ишеттем дөресен әйткәндә. Башка яктан, беләсезме, ярты концертны миңа калса татарлар җылагандыр. Чөнки кайберләре бит инде әлбәттә яшьләр 1-2 ел яшидер. Анда олы яшьтәге абыйлар, апалар бит шулай залда утырды. Алар бер унлап ел яшидер инде. Алар менә олы елның тузаны ишеткәндә, менә миңа калса җылаганнардыр. Инде менә Алмагачларын җырлаганда кушылып җырлап утырдылар бөтенесе дә. Әйе. Өмме Гөлсемне җырлаганда бер бабай 3нче рәттә утыра. Мин, анда бит бар шундый сүзләр. Бас, ул менә шулай утыра. Теге үзем өчен, минем өчен кайгыра менә шулай. Минем белән бергәләп, беләсез, менә никадәр сагындылар алар шушы татар җырын. Шуңа күрә Аллага шөкер, барып чыктык. Алла бирсә, беләсезме, менә сез дөрес әйттегез бит. Менә шушы концерт белән, Нью-Йорктагы концерт белән дөрес әйткәндә, үзгәреш җиле башланды гына бит әле. Теге аның менә чын менә йөрәге ачылды гына, аның күңеле ачылды гына шушы проектның. Чөнки шушы халыкка аңлашылган музыка белән без анда кирдек. Татар теле һәм джаз яңгырады. Аларга аңлашылды. Менә 4 ел элек Рөстәм Нургалиевич шундый бер зур гына мәсьәлә күтәреп чыккан иде минем юбилей вакытында. Ничек итеп татар җырын танытырга, ничек итеп ишеттерергә бөтен дөньяга. Ничектер һаман бер Казанда гына кайнап булмый бит. Безне белергә тиешләр, җырларыбыз аша, моңнарыбыз аша. Һәм менә шунда инде 4 ел элек туды шушы проект үзгәреш җиле, ветер перемен дигән аның исеме бит инде русча. Һәм менә 4 ел инде без һаман елдан ел шул камилләшеп, без барыбер исбатладык бу проектның кирәклеген. Һәм менә без дөрестән дә хәзер татар җырын без генә түгел, гомумән безнең бик күп әйтик ансамбльләр без барып безнең җырны ишетмичә тормадылар.
Ләкин менә бу проектта татар җыры белән Америкага барып, шундый бүтән безгә калса без бүтән дөньяга таныттык кебек инде үзебезнең менә татар җырын, татар моңларын, татар халкын һәм үзебезнең җәмгыятебезне. Шушы проект белән мин уйлыйм әле ул яшәр бу проект, аның алга таба булыр Алла берса. Тагы да камилләшербез, тагы да репертуарларны барларбыз, чөнки репертуарны барларга анда миңа күбесенчә төште инде бу йөк. Без Камил белән инде минем иптәшем белән радиода бик күп ел эшләгәч, бүтән җырларны белә ул бит инде. Әлфия апаларны, Илһам абыйларны һәм бик күп безнең өлкән шәхес җырчыларыбызны яздырган звукорежиссер. Менә аның белән инде барлап репертуарны тупладык. Хәзер инде без яңа репертуарны тупларга керешәбез алда берсә. Җырларыбыз безнең бик күп. Һәм уйлыйм инде киләсе елда бу проект әле тагы да үзен матур яктан күрсәтер, башка яктан. Рәхмәт. Илнарга да сүз бирәсе килә. Аның да фикерләре кызык. Барыгызга да хәерле көн. Минем фикерем нәрсәдән башлыйсым килә. Башта инде ул залга кергәч, беренче тапкыр кергәч, башта аңламадым бу залның энергетикасын. Менә инде чыгыш ясагач, шул хәтлегем хисләндем, чөнки кешеләр бик җылы итеп безне каршыладылар. Менә Алина белән Алоянның тузаны җырлаганда бүтән әбиләр, апалар җырлашып утырдылар. Шунысы бик кызык, чөнки алар бу җырны аңлыйлар мәгънәсен. Чөнки менә мин син үлгәнче мине сагынырсың дип дигән җырны җырлаганда андый реакция булмады. Менә именно татар халык җырына шундый реакция булган өчен инде. Аны башка милләт вәкилләре дә аңлады дип әйтәсегез килә. Әйе, менә ничектер аңладылар, белмим ничек аңладылар. Шунысы кызык. Мин инде Нью-Йоркта беренче тапкыр бик шатландым инде мин Нью-Йоркка баруыма. Беренче тапкыр булгач инде менә беренче тапкыр булуына карамастан мин зато инде Карнеги холлда җырладым. Шунысы минем өчен, минем карьерада, минем творчествода бик шундый зур вакыйга минем өчен. Бик каушадым инде җырлаганда. Ләкин теге кешеләр бик җылы итеп кабул иттеләр. Шуңа күрә инде икенче җырда каушау әзрәк бетте инде. Кимеде. Әйе. Кимеде. Рәхмәт. Әйе, дөрестән дә менә энергетика дип әйттең син. Энергетика бик. Без бит сәхнәгә чыккач, без бүтән хисләребезне, бүтән көчебезне, бүтән энергиябызны, харизманы без тамашачыларга җиткерергә тырышабыз. Менә әгәр дә алар кабул итә икән, безгә обратная связь дип әйтәләр бит әле. Ул безгә кире кайта һәм ул тагы да көч бирә безгә. Менә шундый безнең бер сихри профессия инде безнең. Хәзер журналистларга сүз бирербез. Безне онлайннан караучы журналистларның исләренә төшерим. Әгәр дә сорауларыгыз булса, WhatsApp-ка юллый аласыз. Номер 7-927-037-91-10. Хөрмәтле коллегалар, рәхим итегез сорауларыгыз. Татар-информ Рузилә Мөхәммәтова. Минем беренче сорауым, менә шушы концертта сезнең эшегезне профессиональ бәяли алырлык белгечләр булдымы һәм аларның фикере нинди булды? Һәм менә шушы
кайсыда булса җырчыларга аерым ниндидер карьера үсешенә ниндидер тәкъдимнәр булмадымы? Менә сез килегез әле, менә сезнең концертыгыз, сезнең үзегез концерт белән килегез дигән мәгънәдә. Һәм тагын егетләргә дә сорау, не рәхәт унагадыр инде. Тагын кайсы менә шушы концертны, менә шушы җырларны тагын кайсы илдә күрсәтергә кирәк дип саныйсыз? Мин әйтә башласам, сорауыз өчен бик зур рәхмәт. Бик күп музыка вәкилләре булды концертыбызда. Ул америкалылар да, урыслар да. Шундый сүзләр ишеттем музыка вәкилләреннән. Ник Россиядә урыс җырчыларын гына күрсәтәләр? Шушындый тавышлы артистларны, татарларны да күрсәтсеннәр. Мондый сүзләрне мин безнең Россия посольствосыннан да ишеттем. Бик талантлы артистлар килгән, күбрәк Россиядә шушындый артистларны күрсәтсәләр бик әйбәт булыр иде дип. 3 кешедән шундый сүзләрне ишеттем. Шуны әйтеп китәсем килә. Икенче соравызга, миңа калса Европада да күрсәтсәк, бу үзгәреш җиле фестивален бөтен татарларны шулай ук берләштереп, бер илдә, бер шәһәрдә бик әйбәт булыр иде. Чөнки без Американы берләштердек дисәк тә була, чөнки Майами, Сан-Франциско, Питтсбург, хәтта Канададан да килгәннәр татарлар, алар без болай әле берләшкәнебез юк иде дип әйттеләр. Сезгә бик зур рәхмәт, сез безне берләштердегез, сез безне таныттырдыгыз. Менә шулай. Әлбәттә, минемчә, Европада концерт булса бик шәп булыр иде. Менә тәнәфестә алар сөйләшеп туя алмадылар. Менә мин күзәттем, фойега чыктым. Җыелганнар, кемдер кахва эчә, кемдер чәй эчә, кемдер бик каты үзара инде аралашалар, шу хәлләр хәтта тәнәфестән соң анда бит звоноклар була. Демәк, звонок инде ул залга кирегез дигән. Алар беренче тәнәфестән соң күбесе шул фойеда сөйләшеп, аннары җигерә барсалар, ишекләрне яптылар. Бездә ул кертәләр. Өченче звоноктан соң да кертәләр театрга, тамаша карарга. Анда шундый тәртип. Һәм инде фойеда калган безнең милләттәшләр барысы да 2нче, 3нче, 4нче яруска менеп киттеләр. Һәм монда инде күрәсең инде бизнес онлайнлыгында бер разведка эшлидер инде. Беренче тәнәфестән соң залдан 100 кеше чыгып, 100ләп кеше чыгып китте дигән шундый мәгълүмат җиткерделәр. Ну менә бу бер нәрсәгә дә ярамый инде мондай әйберләр. Чөнки мин менә үзем керәсе идем, зал мине кертмәделәр. Шуңа күрә мин анда яшерен белән аның юлы бар инде. Шуннан кирдем инде залга. Менә шулай инде. Бу дөрестән дә менә безнең иң зур безгә бәя бирүче, ул әлбәттә безнең тамашачы булды. Залда утырган безнең милләт вәкилләре генә түгел, башка дөрестән дә бик зур, бик күп белгечләр булды. Менә безнең Рафаэль Сабирҗанна Борецның улы, гомумән бик күп музыкантлар бит эмигрировать иттеләр дип, монда алар үзләрен таныта алмагач, аңлата үзләренең талантларын таныта алмагач, аңлашмаучанлык булгач, менә джаз ул Борец нинди не бит инде, шәп шундый пианист джазовый. Менә ул вакытта әле ул жанр монда ничектер кабул ителмидер. Ул хәзер генә без менә үзебезгә шундый кыюлык алып, шушы үзгәреш җиле проекты белән без шундый элементларны кертә башладык. Джаз, симфония джаз оркестры белән. Аннары безнең милләттәшләребез Илдар Абдразаков ул 2 көн безнең белән булды инде, концертта да булды. Аннары 2нче көнне очрашулар оештырды. Гомумән алар бик шат булды, бик шат булды. Менә анда бик күп безнең милләттәшләр. Мин уйлыйм, башка Европа илләрендә дә бик күп. Сабан туйларга да безнең мәдәният министрлыгы йөртә милләттәшләребез янына гастрольләр белән сабан туйларга җибәрә инде.
анда да көтәләр, ләкин үзгәреш җиле ул шундый бу фестивальнең аналогы юк. Менә ул фестивальне тагы да күбрәк минемчә күрсәтергә кирәк. Бөтен ил буйлап Россия һәм чит илләргә чыгарга беләсез, монда йөзгә Татарстаныбызның йөзенә кызыллык китерми торган проект, шәп проект. Искиткеч җырчылар белән, музыкантлар белән, шуңа күрә алга. Сезнең сорауга анда җавап алмадыгыз ахры. Кайсы илдә тагын Кайсы күрсәтергез? илдә? Европада дип сез. Ничек уйлыйсыз? Фин татарларына күрсәтергә була. Канада. Анда кайда чакырттылар әле безне? Торонтогамы? Анда да бер барып кайтырга була. Гомумән Азия әйткәндә, яклары, кайда әйе. татарлар яши, шунда күрсәтергә кирәк. Бөтенсен. Чөнки Менә бит Төркиядә бу бит фестивальнең тагын бер миссиясе бар. Чыннан да берлә менә Татарстан бит ул барбер татарлар китсә дә Татарстаннан, ул бит аларны элемтәгә алар белән керергә тырыша. Менә без бит безгә это полномочный представительство әйттеләр бит. Татарларны җыярга тырыша Татарстан барбер. Һәм шуңа күрә шушы фестивальнең тагын бер миссиясе шул ук менә сүз биреп, татарлар җыела шушы концертка, элемтәгә керә. Һәм тамырлары белән тагын уртаклаша бит инде. Төркиягә барырга була, Әйе. Үзбәкстанга барырга була, анда да бик күп безнең Казакъстанга барырга була. Менә шулай. Беләсезме, шундый сүзләрдән соң бизнес онлайн язачак инде. Налог түләүчеләрнең акчасы җитмәс шундый бик күп поездкаларга, беләсезме, Ярхатын? Сорауларыгыз, хөрмәтле коллегалар. Әйе, Сөембикә журнал. Лилия Гереева була, Сөембикә журналынан. Минем сорауым, сезнең хезмәтне киметү максатыннан түгел, кызыксыну максатыннан гына. Сөембикәдә хатлар бүлегендә эшләүче кеше буларак, безгә бик күп хатлар килгән иде теге вакытта. Татар җырын бетергәннәр, без үзебезнең җырларыбызны танымадык. Көе бүтән, сүзләре шулык көе бүтән, без җыладык диеп, менә әйтәс, Өмме Гөлсемне җырлаганда бабай көч биреп торды дип әйме. Мин менә гафу итәм, конечно, бөтен җырларында тыңлап бетермәдем. Алар яңа аранжировкададыр инде. Алар таныдылармы соң безнең халык җырларын? Алар бит инде кайчандыр Өмме Гөлсемне бүтән нидә Елышта тыңлап киткән. Бүтән форматта. Менә бу яңа форматта алар таныдылармы? Шундый сүзләр булмадымы? Җырларны танымадык дигән. Бездәге халык кебек. Безгә менә хатлар күп килде ул вакытта. Аеруча беренче проекттан соң. Шулай бит. Мин әйтеп уздым инде. Без елдан-ел шу әйтик тәнкыйтьләрне истә тотып, үзебез анализлап, без һәрвакытта анализлап, без анализ ясыйдык һәрбер концертка. Һәм елдан-ел без камилләштереп бардык ул аранжировкаларында. Чөнки безнең аранжировщик ул безнең милләт кешесе түгел иде. Ул безнең милләт каны юк иде андаймы. Шуңа күрә ул бәлкем шундай нечкәлекләрне сизмичә, белмичә, үзенчә теге Европа дәрәҗәсендәге эшлим дип, яхшырак эшлим дип, бәлкем ул арттырып та җибәргәндер инде. Ләкин без менә бу 4нче проектта анда бөтен җырында танырлык булды. Сез үзегез булганыгыз бармы безнең проектта? Менә кеше сүзе белән генә Телевизордан гына караганым. телевизордан, бөтен концертны барлык. Бөтенесен түгел. Тірі килеш тыңлау, тірі килеш артистларны көру, ул башка бер аласың ниндидер хисләр кичерәсең име. Телевизордан әлбәттә анда Шуны әйтеп китәсем килә, Ярхатын сезне бүлдердем. Һәрбер фестивальнең үз юнәлеше бар. Безнең татар моңы фестивальләре дә бар, фольклор фестивальләре дә бар. Ә менә үзгәреш җиленең башка максатлары, ул үзенә күрә бер фестиваль. Джаз дип күбесе әйтә, әйе, бездә бит анда джаз оркестры да утыра, симфоник оркестры да утыра. Ләкин күбесе шуны оныта, бу синтетик фестиваль. Аның içində күп жанрлар, күп стильләр. Ул джаз, инди поп, поп, фольк,
рэп, анда бүтін жанрларда диярлік кіртілген. Күбісі менә никтер джаз дип ишетәдә, джазныңнан ите башлый. Әлбәттә үзгәреш иленең үз тамашачысы, үз тыңлаучысы бар. Менә шуны онытмаска кирәк һәм башка чит ил вәкилләренә килсәк, менә аларга үзгәреш иле Ошаларга. ошый. Бик ошый, әйе. Алар аны аңлый. Аңлый, Чөнки әйе. без на мировом языке разговариваем. Шул стильләр аша. Менә шуны әйтәсем килә. Аннары яхшы көйнең, яхшы аранжировканың, яхшы җырчыларның әгәр дә башкаралар икән югары дәрәҗәдә, анда милләт гомумән музыка милләт дигән анда ниләр шик юк. Анда менә Бүтән дөнья ошый икән, ошый, ошамый икән, ошамый. Менә аннары ни өчен безнең менә яшьләребез бигрәк тә инглиз телендә җырлыйлар, француз телендә җырлыйлар. Безнең шул ук татар яшьләре менә минем Илнар Миранов та җырлый төрле телдә, Амир Ахмадишин, Айдар да җырлый, Алина Шерифҗанова. Ни өчен безнең татар җырларын чит ил артистлары ни өчен алар алар безнең җырларны җырламаслык түгел. Шундый ук матур аранжировкалар белән менә безнең джукбокс ансамбль булды, трио. Итальянка җырлады безнең проектта. Һәм үзенчәлекле шундый стиль, шундый тәмле итеп джаз элементларын кертеп имә. Димәк, безнең җырлар һаман бит инде баянга гына җырлана алмый. Шуңа күрә без менә бу симфоджаз оркестры белән без гомумән башка бер төсмерләр кеттек ул татар җырына. Һаман бер Казанда гына кайнап, һаман әйтеп киттем менә бер баянга гына кушылып, аннары теге япон тактасы белән генә алга китеп булмый. Без бераз менә ни өчен ветер перемен, ни өчен үзгәреш җиле, үзгәреш. Дөрестән дә аның исеме дә әйтеп тора бит инде. Үзгәреш, үзгәртү кертү бераз. Ләкин без бит анда көйне көйгә ниндидер элементлар кертсәк тә джазовый, безнең ул шундый экспериментальный бер алым булды. Һәм менә ул алымнар Нью-Йоркта бик кабул ителде, музыкантлар белән дә. Димәк, алар татар җырын башка бер форматта ишеттеләр. Һәм менә залның алкышлавы белән без аңладык инде. Димәк, без дөрес юнәлештә. Бу бик кирәкле проект безгә дә һәм татар җырын танытыр өчен башка илләрдә, башка континентларда зур эш һәм дөрес юнәлештә дип әйтәсем килә. Рәхмәт. Сорауларыгыз? Әгәр дә сорауларыгыз булмаса, Алина килде. Алинадан аның менә бу Нью-Йорктагы концерт турында хис кичерешләрен беләсе килә. Хәерле көн барчагызга, хөрмәтле коллегаларым, журналистларыбыз. Хисләр бик якты, нурлы, чөнки сәхнәдә ул гади сәхнә түгел. Сез аның аңлагыз зинһар. Ул дөнья дәрәҗәдә, дөнья сәгатендә иң бөек дәрәҗәдә торган сәхнә, бина. Чөнки шул ук Мария Каллас, шул ук Эдит Пиаф, Луи Армстронг, бик күп танылган бөек җырчылар, музыкантлар бу сәхнәдә чыгыш ясаганнар. Һәм безгә менә шундый без лайыклы булдык. Сез аңлагыз, мин хәзер дә дулкынланып хис итәм, чөнки ул минем өчен бәйрәм кебек булды. Мин сәхнәгә чыкканда бер ни дә истә дә калмады, чөнки ул взрыв булып чыкты. Яшен күргәч,
чәчәкләр белән менә булай күтәрү, елап, безнең белән бергә, безнең җырларыбызга кушылып бергә җырлаган тамашачыларны, чит илдә яшәүчеләрне күргәч, милләттәшләребезне, менә йөрәк, менә шулай дыңдыр, мин йөрәгемне генә тыңладым. Һәм сез менә 100 ел үткәннән соң, сез үзегез балаларыбыз, аныкларыбызга бу мирас булып калсын, бу үзгәреш җиле фестивале. Чөнки андай проектлар булмады. Чит илдә дә булмады, бездә дә булмады, иң мөһиме бездә булмады. Беләсезме, хәзер сәхнә артында бик күп Америкада бик танылган җырчылар килде безгә. Amazing, ул безнеңчә ничек була инде? Әйе. Чөнки алар өчен этник, фолк, безнең милли мелизматика белән һәм аранжировка, аларның дәрәҗәдә ясаган аранжировка да алар өчен шок булды. Менә бастырып безгә 20 минут, ялгышмасам 20 минут кул чаптылар, безне җибәрмәделәр сәхнәдән. Һәм бу дәрәҗәгә без алга барырга тиеш. Менә шул дәрәҗәне менә булай тотып җибәрмәскә тиеш. Дөрес. Аннары Карнеги холлы кагыйдәләре шундый, төшерергә ярамый телефоннан. Төшерергә ярамый. Шуңа видео юк та инде. Анда Инстаграмда кая концерттан үзекләр мин анда яздым инде. Төшерергә ярамый кагыйдәләре, һәрбер илнең кагыйдәсенә күрсәтергә кирәк, хөрмәт күрсәтергә кирәк. Без тәртипне бозмадык инде ул вакытта. Аннары безнең белән операторлар барган ия. Операторларга да төшерергә ярамый. Урамда гына төшерде, төшерделәр. Үз операторларын бирделәр һәм алар операторлары янында басып торып, менә булай төшерегез дип, алар шулай күрсәтеп, күзәтеп, аларны юнәлтеп тордылар. Ләкин репетиция вакытында шул илдәге, шул операторлар, шул Америка операторлары, шул Өммәгөлсемне башкарганда, шундый тагын җомгаларны башкарганда үзләре дә бии башладылар. Камералар белән, шул кадәрле, демәк, безнең көйләр аларга тәэсир иткән, шундый эмоцияларын уйнаткан, бу да ниндидер күрсәткеч бит инде. Яхшы күрсәткеч. Йөрүзеле. Менә бу үзгәреш җиленең төрле сайтларда да инде бөтен җирдә безнең Айдар Сөләйманов белән Алина Шәрбиянов фотосы йөри, инде бренд буларак. Ни өчен алар сайлап алынды? Ни өчен бөтен җирдә аларның фотосы йөри, башкаларныкы түгелме? Фишага дип әйтәсең. Шуларда да бөтен җирдә дә. Кайда? Нишләп сайтта да, Социаль челтәрләрдә дә үзгәреш җиле дигәч, беренче чиратта Алина белән Айдарның фотосы. Бу аларның просто удачный фотодан булдымы, әллә нидер махсус сайландымы? Ул пиар отделга сорау бугай. Иң шибәрләре алардыр инде менә. Яра без аны театрның администрациясенә әйтербез. Сезнең претензиясына җибәрербез, да? Әйтербез. Юк, без. Алайса сорау шундый тагын дәвам итеп. Үнирахат менә хәзер бу алга таба җырлар форматында булмаячак дип беләм инде. Җырлар түгел, башка форматтарак булачак үзгәреш иле. Декабрьдә без нәрсә күрәчәкбез? Менә шушы егетләр, кызлар безгә нәрсә күрсәтәчәк? Хәзер яңа репертуар барлыйбыз. Ләкин без барыбер репертуарда безнең халык җырларында, ретро романсларда булачак. Бәлкем безнең өстәлер яңа башкаручылар. Шулай дип уйлыйм, ләкин төп башкаручылар әлбәттә безнең иң алдынгы, иң креатив җырчылар, алар әлбәттә калачак. Башка формат дип инде, форматының симфон-джаз ул калыр. Менә хәзер инде безнең бит аранжировщик та ул елдан ел камилләшә, үзе дә инде ничектер
яңа аранжировкаларына инде ул безнең һәр милләт кешесенә әверелә башлады. Мин уйлыйм, инде бәлки аранжировкалар йомшаграк, ничектер җылырак булыр, ләкин барыбер Европа дәрәҗәсендәге аранжировкалар булса, безгә без бик күтәрергә тиеш, барыбер татар җырын башка бер ничектер баскычка. Мин әйтеп киттем инде, бер урында гына топталасы килми, яңа төсмерләр керер, әлбәттә. Менә әле нинди җырлар буласын, әле мин уйлый гына башладым. Әле эш башлана гына әле. Без бер ел буе әзерлек алып барабыз. Һәрбер безнең бит елга бер мәртәбә була концерт. Һәм ел буе безнең җыелып оркестр җыелып җәй айларында, без инде җәй айларында төп репетициялар икешәр-өчәр атна без репетиция ясап, менә шулай аннары көз айларында бер очрашабыз. Һәм инде шу ноябрь ахыры, декабрь башларында безнең инде гала концерт. Аннары киендерәбез, без җырчыларны киендерәбез. Аяклар, ботинкалар, туфлилар, чыгышлар алдыннан инде имиджмейкерлар, прическа, макияжлар, менә шундый матур итеп чыгарабыз сәхнәгә, чөнки бу мәсьәләне шулай күтәреп чыккан Рөстәм Нургалиевич киемнәр турында бик тәнкыйтьләнгән ул вакытта 4 ел элек инде. Гомумән аңа бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Менә шундый мөмкинчелек тудырды республикада менә җыр сәнгатен башка бер дәрәҗәгә күтәрер өчен бөтен яктан да рәхмәт аңа. Шуны әйтәсем килә, үзгәреш җиле ул туктап калмый, ул барыбер үз эшен алып бара. Без бу җырларны җырлыйбыз, хәтта менә Алина белән Мәскәүләрдә концертларда шул ук симфоджаз белән без күп кенә чыгыш ясадык. Әлбәттә, федераль каналда да без ул татар җырларын күрсәттек, культура каналында, Шабаловка 37 дигән программада. Менә шулай, үзгәреш җиле барыбер бара. Аннары менә ул джаз, симфоджаз нәрсәне аңлата беләсездер инде. Струнная группа дип әйтәләр бит, струнный кыллы инструментар группасы, ул безнең театрыбызның музыкантлары. Джаз оркестрга килгәндә ул Вадим Эленкрик җитәкчелегендәге менә шу джаз оркестр бергә менә кушып, шундый яхшы шундый яңгырашта бик үзенчәлекле һәм андый яңгыраш әле безнең Казанда андый булганы юк иде. Вадим Эленкрик группасы, алар искиткеч югары дәрәҗәле профессионаллар. Һәм Вадим Эленкрик ул үзе культура каналында ниндидер тапшыру алып бара. Һәм искиткеч менә аны ул концертта Салих Сайдашевның Әдрән диңгез композициясын башкарды. Һәм аны вариациялар белән шундый аны бик җылы кабул иттеләр. Һәм ул дөрестән дә үзенең искиткеч музыкант икәнлеген исбатлады инде тагын бер мәртәбә. Без булай да беләдер инде, ул бик таләпчән, ул җырчыларга да бик таләпчән, ул берәр фальшивый нота булса, ул шунда ук тискәре, шунда ук тәнкыйть белән туктата, ул шундый таләпчән җырчыларга да һәм музыкантларга да. Бик ишетү сәләте аның бик көчле. Ул безнең өчен бик мөһим, музыкантлар өчен, җырчылар өчен, гомумән сәнгать кешеләре өчен. Венера ханым, шунда кадәр барып, сез бер дә җырламыйча кайтып киттегез мин уже татарларга һәм тагын бер сразу Илнарга. Илнар, синең алда концертың көтелә. Анда бу үзгәреш җиле җырлары булачакмы һәм концертка үзеңә анонс бир әле. Әйе, концерт минем 13 февральдә була. Корстында үзгәреш җиле проектыннан җырлар әлбәттә булачак, чөнки ул мин тамашачыларга зур сәхнәгә чыктым. Менә шул үзгәреш җиле проекты аша инде мине бик күпләр белделәр. Шуңа күрә инде әлбәттә җырлар булачак 13 февральдә.
Шулай гында минем үземнең язылган, үзем язган җырлар да булачак, татар телендә генә түгел, рус телендә дә булачак. Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз бармы? Әйе, вакыт бар безнең бер сорауга, рәхмәт итегез. Нинди бер кызыклы шундый казусны хәлгә килеп чыкмадымы ниде концерт барышында һәм Америкада сәфәрегез вакытында бер кызыклы хәл. Беренче казус шуны әйтәсем килә, без һаман юк хәзер, без һаман җуклыйбыз, иртәнге 6-да 7-дә генә менә җуклап китәбез, һаман әле режимга кирә алмыйбыз, һаман җуклыйбыз әле. Беренче казус. Аннарсын без аэропортка кергәндә безгә сез нинди җырчылар дип без җырларга килдек. Фестивальгә килдек. Әйе, нинди фестиваль? Безнең бер полицейский участокка. Бөтен группа алдылар. Җибәрделәр. Чөнки Паспортный контроль. әйе, чөнки күбесе беренче тапкыр, беренче мәртәбә шул Америкага килеп, шул Америкага килү ул ничек подозрение вызывать иттеме нәрсә, белмим, кемдер ошамады бугай. Күбесе инде. Аннар соң елмаеп безне каршыладылар, озаттылар, успехлар теләп. Ну, шундый Бик кызыклы трip булды инде. Самолеттан төшкәч инде исән сау дип шундый күтәренке, шундый Шуңа барабыз, біз сәйір болып көрінгенбіздер енді, біраз тігі. Шуңа көрә, что за народ деп, біз енді Народ қол шабабыз. Біз генә де қол шабабыз. Анда бүтінесі де шундай тыныш, шундай, біздің эмоциялар ташып. Шуңа көрә енді барысында біліштілер, сингер, ол жыршы деген сөз, мен айтам, мен сингер. О, деп, значит, Татарстан of Республик деп нектем уздырдылар мені. Меңа нәрсе бәйләнсілер енді алар көрәлер ұлы яшта эмигрировать итәргә җыенмыйдыр уйлағандырды. Аннары менә сіз сорап едіңіз, жырламадыңыз деп. Мен енді бұл проектта менә бір шундай аңлатма, коуч, педагог. Минем вазифаларым бик күп булды. Мен барладым бүтін жырчыларны бұл проект үшін. Аннары жырларны өзім сайлап енді жырлап, яздырып башта, аннары біздің бар бет енді совет хутса алар тикшертіп, тыңлатып аларға сайлап, мына коуч енді яра, мен бит енді көп жырладым. Хәзер яшьләр yol береге керек, yol күрсәтергә керек, аларга ярдәм итәргә керек. Тәҗрибә күп, Аллага шөкер. Инстаграмда мине күзәтеп киләләр, язучылар да бар. Инде ярар, яшьләргә юл бирегез. Җитте инде сәхнәдә инде олыгайдыгыз, картайдыгыз дигән сүзләр дә булды. Ничего подобного. Мин әле былтыр американец белән дә җырладым. Кемия ул Стив Вандер деп әйтмәде. Стив Вандер. Тай Стивенсон. Тай Стивенсон. Өйрәттем, чөнки җырның сүзләрен өйрәнмичә килгән, шулай сәхнәдә бергә җырлый. Үзем дә аның белән сәхнәгә чыгарга мәҗбүр булдым, ярдәм иттем. Ләкин ул искиткеч bir шоу булды инде, ул bir театральләштергән bir номер булды. Мин анда сүзләр дә әйтәм. Сүзләр белән дә шундый bir спектакль ясадым инде мин анда. Шуңа күрә ярар, яшьләр җырласын. Минем тоже шулай ук анонс әйтәсем килә 24 мартта. Шулай ук 13 февральдә Илнарның минем 24 мартта язып кыйгыз бер җиргә. Венера Хатынга 65 яшь тула. Һәм пирамидада мен концертымны уздырам. Аны тоже языгыз, пожалуйста, яме белеп торсындар. Инде бу үзгәреш җиле проекты дәвамлы булсын дип телик. Алга таба да эшләшергә язсын. Бик зур рәхмәт килүегез өчен. Сезгә авыр булуга карамастан безнең белән очрашуга килгәнегез өчен рәхмәт, уңышлар барыгызга. Үзегезгә рәхмәт. Шундый игътибарыгыз өчен. Рәхмәт барыгызга. Киләсе очрашуларга кадәр. Мәйе?